Үткәнен белмәгән кешенең киләчәге юк диләр. Узган шимбә көнне Аккүз авыл мәдәният йортында Аккүз авыл җирлеге тарихи исемле китапның презентациясе узды. Китапның ике авторы. Беренчесе безнең якташыбыз, Аккүз авылы егете, агроном, колхоз рәисе, Кушнарин райкомының беренче секретаре вазифаларын башкарган, Башкортстан Республикасының атказанган агрономы исемен горур йөрткән. Кушнарин районының почетлы гражданины Фәйләс Муллагалиев. Менә без бүген туган авылым Аккүз авылында халыклар белән безнең китапның туен үткәрергә булдык. Китапны Фәрит Басыров белән бергәләп яздык. Булды аның әтисе шушы Аккүз авылыннан, үзе Сопхангылда яши. Авылның тарихын язарга булдык башта. Шуннан соң уйлап бардык та инде. Туктагыз әле авылда бит биләмәдә 5 авылның да тарихын алырга булдык. Шулай итеп 1812, 1816, 1834, 1850, 59, 1917 елда, сугыштан соң 1948-52 елларда кемнәр яшәгән, бу 5 авылда барсында госархивтан, ревизский сказкалардан и перепись населениеләреннән алдык. Шул материалларны туплап, авылда бит инде Жданов колхозы булган, Жданов колхозынан соң Сүн совхозы булды, фермерский хозяйство, әле бүгенге көндә менә шуларның тарихларын, шул чорда эшләгән бөтен алдыңгыларны, орденоносецларны, сугышта ятып калганнар, сугыштан исән кайтканнарның барысын да исемлекләрен таптык. Хәтта 1812 елгы сугышта кемнәр катнашкан, аларның да исемнәре бар монда. Менә шулай итеп китапны яздык Фәрит Басыров белән. Ул молодец, ул архивта күбрәк заниматься итте. Мен инде колхозлашу сорыннан нинди алдыңгылар булган, нинди тарихи вакыйгалар булган, шуларның барысын да керттек. Матур гына 304 битле китап килеп чыкты, 202 иземләрдә Туймазы типографиясында бастырдык. Менә бүген китап туй үткәрәбез. Халык бик матур каршы алды. Рәхмәт аларга, биләмә җитәкчеләренә, культура работникларына рәхмәт, районның глава администрациясенә рәхмәт. Спонсор булдылар. Ибрагимов Роберт Абитович спонсорлык алып барды, акчаларны ул түләде типографияга. Калганнар инде үзебезнең общий көч белән җиңеп чыктык. Рәхмәт барысына да. Монда эшләүче һәм яшәүче халыкка мин киләчәктә бәхет, шатлык, уңышлар телим. Икенче автор тамырлары белән Аккүз авылыннан булган Туймазы районының Субхангул авылында яшәүче, нефтче булып эшләгән Фәрит Басыров. Фәрит Фаттах улы китапка әтисе линиясының шәҗәрәсен төзегәндә Аккүз авылының үзенең тамырларының тарихын тикшерүгә бик күп материаллар керткән. Каждый житель села может составить родословную. Здесь, в принципе, очень много материалов. Книга состоит из 2 частей, текстовая часть и приложение. В текстовой части, в общем, написано об истории села, а вот приложение много. У нас ревизские сказки, сельхозперепись. В общем-то, если выписать информацию в своем родственнике, можно сидя дома, имея эту книгу, написать свою родословную. Об уникальности данной книги. В книге опубликованы топонимы села Аккузово. Также впервые опубликовали родовые семейные Кушуматы. Это прозвище. Впервые опубликовали историю деревни Калинина. Истәлекле вакыйгада авыл халкы, район җитәкчелеге, читтә яшәүче авылдашлары һәм башка күп санлы кунаклар катнашты. Минем классташ бергә укыдык. Муллагалиев Фәйләс укыганда да ул бик яхшы укыды. Безгә үрнәк булды ул. Шуның өчен ул шушы укыган үрнәк күрсәтүен әлдә дәвам итеп, хәзер 8нче дистәгә аяк басканда Фәйләскә да, миңа да бик зур ачыш бу. Рәхмәт Фәйләскә. Bütün Аккүз, bütün якын тирә, bütün китапка кемнәр кергән барса исеменнән дә рәхмәт белдерәбез.
Әлбәттә, бәйрәм кунакларының авыл үзешчәннәренең җыр-моңнарына, шигъри күчтәнәчләренә күмелеп барды. Чараны эчтәлекле һәм җанлы итеп китапханәче Эльвира Шакирянова оештырып һәм алып барды. Китап яшь буын, шәҗәрәләр, тарих белән кызыксынган кешеләр өчен зур байлык. Әйе, туган авыл өчен шулай җан аткан, күз нурларын түккән, күпме көч, вакыт сарыф иткән фидакар шәхесләрнең булуы өмет бирә. Яшәр әле авылларыбыз. Буыннар чылбыры өзелмәс. Үткән белән киләчәк арасындагы күпер нык булыр. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.